Шығарылышыбызна барыбыз ішінде мөһим сәламәтлекне кайгырту турында сөйләүдән башлыйбыз. Ковидтан балаларга прививка ясатыргамы юкмы? Хәл иткеч сүзне ата-аналар әйтә. Толырак киләсе язмада. 16 яшьлек студент кыз Милена башы авыртып, температурасы күтәрелгәч кызыл зонага эләгә. Күрше палатада аның студент дуслары ковидтан дәвалана. Әлегә хәлләре авыр. Камера каршында иркенләп аралаша алмыйлар. Вакцинация будет добровольная, то есть Балалар һәм яшүсмерләргә вакцинация ирекле булачак. Моны аерым биләп үтәр идем. Бернинди мәҗбүр итү булырга тиеш түгел. Бер мөһим шарт бар. Гомуми белем бирү учреждениеләрендә укучы балаларга прививка ясау өчен ата-аналарның ризалыгы кирәк. Бу вакцина, гриппозный вакцина кебек побочный эффектлар, алар бөтенесе инструкцияда язылган. Особенных побочных реакциялар алар юк. То есть обычно как вакцинация балаларның булганы шундый может быть. Это аллергические реакции. Ярамый вакцинация ясарга качан бала ширлей, олы температура белән ятканда, либо качан хронические ширлер обострение булган вакытта вакцинация бер кеше ясамый, конечно. Спутник М вакцинасы 12-17 яшьлек балаларга исәпләнгән. Салкын тию, йогышы авырулар белән ширләгәндә яки хроник авырулар кискенләшкәндә балаларга прививка сатырга ярамый. Хәзер мәктәпләрдә балаларга прививка сату яки прививкадан баш тарту өчен ата-аналардан имза җыя башладылар. Республиканың баш эпидемиологы мәгълүматларына караганда, вакцина Татарстанга гыйнвар ахырына кайтарылырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Эльвира Фәйзуллина, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.